Йокунан уян дускай, ай-яй, көтәм егән сурапатила. Кейін бидән һине көтәм, кил, клубка ин бейергә. Ай-яй, көтәм егән сурапатила. Мин уяндым, барып битте юдым, күп уйламай холодильникты астым. Мин яратам ашарга, яшәем аша үсен. Студент өсөн тагы нимә аша буга үтә көн. Теләһә нимә эшләп йөрим көне буе. Бары гомер үтеп бара, бушка үтмәһен өсөн. Егән сурапати унысы көне көтә. Тагы әлбиттә киләм. Кейін